Хәйрлекен укучылар, бүгенге дәресебезнең темасы таблицалы модельләр. Мәгълүмати модельне бирүнең киң таралган формаларының берсе баганалардан һәм юллардан төзелгән туры почмаклы таблица. Барыбыз да таблицаларны еш кулланганга, аларны аңлау өчен өстәмә шәрехләүне кирәге юк. Экрандагы таблицага күз салыйк. Таблицада өй китапханәсе сурәтләнгән. Таблицаны төзегәндә аңа бары тик кулланучыны кызыксындырган мәгълүмат кына кертелә. Без карап үткән таблицадагы белешмәләрдән тыш башка төрле мәгълүматларны да, мәсәлән, китапны, баскан нәшриятны, китапның битләр санын, бәясен күрсәтергә мөмкин. Ләкин бу таблицаны төзүче биредәге белешмәләрне җитәрлек дип тапкан. Һәр киштә номерланган һәм моннан тыш һәр китапка инвентарь номеры бирелгән. Моннан экрандагы таблицаның өй китапханәсе китап фондының мәгълүмати моделе икәне күренә. Таблица шулай билгеле бер вакыт аралыгында барган процессларны да чагылдырырга мөмкин. Алдыбызда һава торышы таблицасы. Күз салыгыз. Күрсәткечләр 5 көн дәвамында тәүлекнең бер үк вакытында алынды. Таблицага карап, көннәрне температура, дымлылык һәм башка буенча чагыштырырга була. Әлеге таблицаны һава торышы үзгәрешенең информацион моделе итеп карарга мөмкин. Экрандагы ике таблицаны да еш кулланалар. Аларны объект үзлектерендәге таблицалар дип йөртәләр. Мондый таблицаның бер юлында бер объект китапханәдәге китап, яисә вакыйга, хәзерге көндә 12 сәгатьтә һава торышы турындагы мәгълүмат күрсәтелә. Баганалар объект яисә вакыйганың аерым үзлекләре. Экрандагы таблицаларындагы юлларның һәм баганаларның урыннарын алыштырырга, аларны шулай 90 градуска борырга да мөмкин. Кай вакытларда шулай эшлиләр дә. Андый чиракта юллар үзлекләр, ә баганалар объектлар булып торачак. Еш кына таблицалардагы юллар баганаларга караганда күбрәк була. Чөнки кагыйдә буларак объектлар үзлекләргә караганда күбрәк. Таблицаларның тагын бер киң таралган төре булып, төрле объектлар арасындагы бәйләнешләрне чагылдыручы таблицалар санала. Аларны объект тибындагы таблицалар дип атарбыз. Менә һәр укучыга да таныш булган өлгереш таблицасы. Юллар укучыларга карый, бу объектларның беренче төре, баганаларда мәктәп фәннәре объектларның икенче төре күрсәтелгән. Юллар һәм баганалар кисешкән һәр шахматта укучының предметтан алган билгеләре куелган. Чираттагы таблица шулай ук объект төренә керә. Өлгереш таблицасыннан айырмалы буларак, биредә юллар да, баганалар да бер үк объектка карыйлар. Юллар таблицасы үткән параграфта картада бирелгән торак пунктлар арасындагы юллар турындагы мәгълүматтан тора. Саннардан төзелгән туры почмаклы таблица математикада матрица дип атала. Нолләрдән һәм берәмлекләрдән торган матрица икешәрле матрица дип йөртелә. Юллар таблицасының саннардан торган өлеше икешәрле матрицаны күрсәтә. Факультативлар таблицасы шулай ук икешәрле матрицаны үз эченә алган. Экранда күрә аласыз. Биредә 4 укучының эш факультативка йөреше турында мәгълүматлар китерелгән. Берәмлекләр йөрешне, ә ноллар укучының бирелгән факультативка йөрмәвен күрсәтә. Бу таблица буенча, мәсәлән, Рахимовның геология белән биюгә, Салиховның геология белән чәчәкчелек факультативларына йөргәнен күрәбез. Икешәрле матрицадан торган таблицаларда объектлар арасындагы бәйләнешнең сыйфат үзенчәлекләре чагылдырыла. Өлгереш таблицасында 5 баллы система билгеләре аша бирелгән укучыларның предметлар буенча өлгерешнең санлы характеристикасы язылган. Бу сезнең белән бары тик 2 типтагы объект үзлек һәм объект төрләрендәге таблицаларны гына карадык. Гамәлдә исә күпкә катлаулырак таблицалар белән дә эш итәләр. Шуның белән укучылар, теория өлешебез тәмам.